Ике кулатка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ханбикова Найля Хайдар кызы да бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый икән. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны бар туганнары, якыннары, әнисе Рауза Биляловна, апасы Зәйтүнә Хайдаровна, балалары Эльдар, Гүзәл, Эльнара, Рафаэль, оныклары Юлия, Эдуард, Руслан, София кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Үзем инде гомер көзенә кереп, матур картлык кичергән чорда баламның җитешкән юбилеен каршылауны Ходай бүләге дип саныйм. Ике канатым, күз нурларым, кызларым миңа гомер барышында олы таяныч та, терәк тә булдылар. Наиләм минем бик тыйнак, акыллы һәм сабыр булып үсте. Апасы Зәйтүнә өчен бик яратылган сеңел булды. Гомер буе аналар аяк астында җәннәт икәнен онытмыйча, туганлыкны саклап, барчабызга да бик ягымлы килеш мөрәҗәгать итте. Наиләнең кайчан барып кермә өендә пөхтәлек тантана итә. Гөлләр коела торган куллары белән ул тулы, мул иттереп табынын тәмле пешергән ризыклары белән төзеп куя. Шушы шәйләр артында сер, моң зарыңны аңа сөйләп күңелдә бушатасың, кирәкле киңәшеңне дә алаласың. Шөкер Аллага, аның гаиләсе дә бик матур. Ул бу тормышта сөекле тормыш иптәше дә, яраткан әни дә була алды. Узган шушы 60 ел гомере бер генә дә уфтанырлык түгел, киресенчә, барларга һәм санларга аның байтак җитешкән үрләре бар. Ягымлы кызымны, сөекле сеңелемне һәм һәр чак үрнәккә куеп яшәгән апабызны 60 яшьлек юбилей тантанасы белән котлыйбыз. Аңа ихлас күңелдән олы сөенечләр, гаилә иминлеге, тынычлык телибез. Саулыгың Эльбрус тауларыдай биек, нык һәм какшамый торгандай булсын. Гомерең Кавказлыларныкы сыман озын булсын. Күңелең һәр вакыт яз кояшыдай ягымлы һәм йылмаеп тора торган калсын. Тормыш сөйшәнлегең гел безне сокландырып кына торсын. Без барыбыз да сине яратып хөрмәт итәбез һәм Худайдан әле тагын бик күп юбилейларны югалтусыз каршы алырга телибез. Ярат һәм яратыл. Ходай язган һәр көнне бу бер көнлек кунак дөньясында бәхет сулап уздыр. 60 тулды. Кем ышана? Карап кына калыгыз. Матур кызым һәм сеңелем бик яшь күренә каныбыз. Шөкер Алла, бер дә бушка гомерләре узмаган. Төрле яшьли кигән күлмәкләре тузмаган. Бәла-каза артыгыздан гомердә иярмәсен. Нинди урам, нишәнче йорт яшәгәнне белмәсен. Ялгыш искән сагыш җиле һич кенә кагылмасын. Сагышлардан йөрәккәең гомердә сарылмасын. Яз фасылы гомереңә яңа сулышын өрсен. Шатлыклары белән бергә ошбу юбилей килсен. Теләгебез саулык сиңа, калганы шөкер җитә. Юбилейлар бер көнлек ул, бәйрәм үтә дә китә. Аның тәме бик озакка сузыла истәлек булып, шуңа бәйрәм итегәйдә, олы шатлыкка тулып. Хөрмәтле Найля Хайдаровна, якыннарыгызның бар теләкләренә дә ихластан кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Sunga salab uylарым хислек тирән 60-ларда нарыда бәхетле минутлары да тормышларның зары да бергә булсын бары да 60-ларда нарыда яшәргә булсын гөрләшеп яшәргә булсын җырлашып әллә күпме тагы да 60-ларым матыран Дүгенеге көн шатлыклары
jonday ko'rgan jon do'stlarim, men sizning bilan bo'lam. Ömür bilgan porim bilan, sizde yaqinlarim bilan, jırlar bilan. 60'lardan orada, baxtli minutlarida, turmushlarning zo'rida, birga bo'lsin borida. 60'lardan orada, yasharga bo'lsin gurlashib, yasharga bo'lsin jırlashib, alla o'tmay tog'ida. Altmışlarıma kıran, gözleri yoz gül bilen. Gözlerini yoz ittesi var, 50-100'ge jittesi var, dip yaşık sizin bilen. 60'lardan orada, baxtli minutlarida, turmushlarning zo'rida, birga bo'lsin borida. 60'lardan orada, yasharga bo'lsin gurlashib, yasharga bo'lsin jırlashib, alla o'tmay tog'ida. 60'lardan orada, 60'lardan orada. Altmışlardan orada, baxtli minutlarida, turmushlarning zo'rida, birga bo'lsin borida. 60'lardan orada, yasharga bo'lsin gurlashib, yasharga bo'lsin jırlashib, alla o'tmay tog'ida. 60'lardan orada